بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Безнең бу мәҗлесне әзерләгәндә үзләренең ярдәмле кулларын сузган өчен районыбыз башлыгы Александр Валерьевич Шадриков һәм дә аның ярдәмчеләре һәм дә авыл кешеләре һәм дә авылыбыздан ислам динен хөрмәт итеп, мәҗлесебезгә хәләл ризыкларны, хәләл малларны, корбаннарны чалучыларның һәм дә аш әзерләүчеләр Аллаһы Субхана Тәгаләнең рәхмәтендә булса иде, һәм дә үзебезнең дини җыен мәҗлесебезне Аллаһы Субхана Тәгаләгә тапшырабыз. Раббана атина фид дунья хасаната ва фил ахирати хасаната ва кина азабан-нар. Аллаһу акбар. Хөрмәтле авылдашлар, кадерле кунаклар, район администрациясе җитәкчеләре, дини җитәкчеләребез, дин галимнәре һәм дә дин кардәшләребез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Быел Татарстан буенча Абу Ханифа мәзхәбе дип игълан ителгән елда бу төбәктә дан казанган мәшһүр хәзрәт Задур хәзрәте Әхмәт Сафа Бикуловка 160 яшь, 160 яшь һәм авылыбыз мәчетенә төзелүгә 20 ел. Шул уңайдан Изге Җыел мәдрәсәсен бәйрәмен Коръән укып башлап җибәрдек. Алга бу темага чыгышлар безнең профессорлар, дин галимнәре тарафыннан булыр. Ә хәзер сезгә мин безгә кайткан, безнең авылны хөрмәт итеп, ислам динен хөрмәт итеп, Алла Тәгаләне олылап, безнең мәҗлесебезгә килгән галимнәребез һәм дә хөрмәтле кунакларыбыз белән сезне таныштырмак телим. Беренче булып район башлыгы Александр Валерьевич Шадриков. Казан шәһәреннән ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Югары мөселман мәдрәсәсенең ректоры Ильяс хәзрәт Җиһаншин. Казан тарих институты преподавателе, тарих фәннәре докторы, профессор Наил хәзрәт Таиров. Казаннан кайткан безнең якташыбыз, безнең авылда укытучы булып эшләгән, хәзергесе федераль университетта доктор, философия фәннәре докторы, профессор Иршат абый, Иршат абый Гафаров. Ахмед Сафа хәзрәтнең Фәткыл Кадир исемле малаеның малае. Ахмед Сафаның оныгы була ул. Рашат хәзрәт. Күрегез. Бабайга 81 яшь. Бу прямой потомок бу безнең. Да? Да. Районыбызның мөхтәсибе Рөстәм хәзрәт Ракипов. Безнең мәҗлесебезне хөрмәт итеп кайткан популяр композитор һәм җырчы Нияз Җәлалов. Ульяновск шәһәреннән Аксакаллар шурасы председателе Борис хәзрәт Равилов. Ульяновск шәһәреннән Рафаил хәзрәт Нәзметдинов. Буа шәһәреннән килгән Эльмир хәзрәт. Ә хәзер Безне сәламләү өчен сүзне район администрация башлыгы Александр Валерьевич Шадриковка бирәбез. Кадерле якташлар, кадерле кунаклар, дуслар, бүген дөрестә бик матур мөзәлеш. Рәхмәт бик зур организаторларга. Шул хәтле кеше җыеп, и, конечно, ул бүгенге җыелу бүген тагын ул белгертә, что без бергә торабыз, бергә яшибез. Ул бит бүгенге көнне самый главный. Что шулай булса, ул бергә бер-берсенә булышып, бер-берсенә шулай онытмасан, шундый мероприятиеләрдә чарашсан, үзебезнең авылны искә алсан, вот килә, килә, килгән кунаклар, э, вот тоже бүгенге көнне бик күп рәхмәт. Олы, зур кунаклар безнең монда килгән, аларга бик зур рәхмәт, район исеменнән тоже. Ну, беренче, э, Тоже әйтмәй киләм Шәвкәт абыйга, бик зур рәхмәт. То, что шундый мероприятие организовать иткән. Задур авылында, без бит мин тоже үзем Саплык авылыннан, да, без күршеләр, бер авылдашлар да, бер авыл, да, авылдашлар дип була. Шуны керә. Рәхмәт бик зур. Шундый Задурны Задур авылны шулай күтәреп, бергә халык җыйган өчен, что бергә берләштергән өчен. Рәхмәт бик зур. Бүгенге мероприятиедә дөрестә бик значимый, да, урыс әйтмешли, бик знаковый мероприятие. Дигсән, безнең бүген әйтик инде элекке заманда эшләгән безнең имамыбыз, да, бу авылдан хәзрәт, хәзрәт 160 елы, да? 160 елы. Аннары 20 ел мечеть төзегәнгә, да? Ул бит тоже каждый әтиләр бит әле каждый хотя бы үзенең шунда бер сумны куйсаң да, ул Алла күрә диләр дә бит. Аларга кем төзегән шул мечетькә, аларга бик зур рәхмәтне әйтеп, тагын как бы поводы бар, тагын бер кат әйтеп китергә рәхмәтне. Шундый юбилейлы, юбилей мероприятие, конечно, кирәк әйбер, әйттем инде башлаганда да. Кирәк, ник дисәң, бер, ул безне берләштерә. Бик зур рәхмәтне әйтмәк телим, что шул мечетне бүген Шәүкәт абый тотып тора, эшли мечеть. Безнең самый главный бабайлар, Задур халкы шунда йөри. Йөрергә урыныбыз бар да. И, конечно, ул бит анда не просто ул здание басып тора, торырга тиеш, анда намаз да, намаз да укырга тиешләр да. Анда бөтен мероприятиеләр тоже булырга тиеш. Шуны әйтсәң, что шул меропри... шуны шунда матур гына эшләп барган өчен бик зур рәхмәт. И бездән без шул юбилей белән котлап, үзебезнең бүләкне алып килгән идек. Шундый истәлеккә бездә үзебездән шундый матур гына И тагын безнең бер тагын бер мероприятие бит әле. Шәүкәт абый үзе әйтмәде, скромный кеше, дөрес тә. Бик кеше. Аның туган көне бүген 60 ел. Анарга исәнлек, саулык телибез. Зур бәхет. И шулай дальше да озак-озак ел эшләргә булсын. Рәхмәт бик зур. Шундый бүләк бездән истәлеккә тоже туган көнегез белән. Чүпрәле бик Котлагансың. Бөтенесенә исәнлек, саулык телим. Зур бәхет и уйлаган уйларыгыз весь тормышка кереп барсыннар. Рәхмәт бик зур. Җәмәгать администрация башлыгы Шадриков Валерий Александр Валерьевичка зур рәхмәтләр әйтеп, аның эшләрендә алга баруны, районыбыз чәчәк атсын, алда да шулай бергә-бергә яшәргә һәм дә уңышлар теләп анарга рәхмәт әйтәбез. Сүз Иске Задур авылы тарихы белән таныштыру өчен авылдашыбыз Рамил Мөхәммәтзакир улы Шәраповка бирелә. Авыл исеме русча Задор сүзеннән, тәрҗемәсе дәртле, кызу канлы, ярсып китүчән алынган дип исәпләнелә. Ул авылда беренче кешеләрнең характерын ачыклау сыйфаты булган дип фаразлыйлар. Чүпрәле районы тарихын язучы Рафаэль Субаев үзенең Чүпрәле узган еллар, үткән еллар китабында авыл аксакалларының сүзләреннән шундый мәгълүмат китерә. Болгар ханлыгын монголлар басып алгач, аның шактый халкы кысрыкланып, яшәү өчен ераккарак китеп урын эзли башлаган. Хәзерге Иске Задур авылы урнашкан авыл ул чорда күлләр, урманнарга шактый бай урын булып, күчеп килүчеләр күңеленә хуш килгәндер дип исәпләнелә. Монда элеккеге Болгар ханлыгы үзәгендәрәк яшәүче Кабан, Шыкран һәм Ногай ыруыннан булган өч гаилә вәкилләре килеп нигез кора. Бу тирәдәге урманнар киселеп, каралты-кура ясар өчен файдаланылган. Күлләр кибеп беткән, алар урынына буш елгалар җирләрне бүлгәләп бетергән. Авыл янында урманнар булуының бер дәлиле, хәзер без Камчатка дип йөри торган 2009 нчы елдагы янгында янып беткән өлеше элек Дубрау дип йөртелгән. Авылга нигез салынганына да әле күпкә соңрак Ак Кизләүнең аръягында атлар коендырырлык тирәнлектә күл булганы халык хәтерендә саклана. Баштарак Задур хәзерге урыныннан көнбатыштарак, Чүпрәлегә якынрак урнашкан була. Ә елганың аръягында зират ясала. Совет чорында ул зират җирләре сукаланып иген чәчелгән. Хәзер яңадан ташланган нарат агачлары үсеп килә. Әмма әле 20 гасырның 60 елларында ул зираттан мәктәп музеена скелетлар алынуы билгеле. Бәлки кабер ташлары да булгандыр. Ул зират урыны кирәмәтле, шайтанлы урын санала. Безнең төбәктәге авылларның оешу вакытын билгеләргә ярдәм итүче документларның берсе ул переписная книга поместных дач Свияжского уезда 7154 года. Хәзерге хронология буенча 1646 елга туры килә. 1971 елда Казанда басылган Селение Казанского ханства дигән китабында Галим Чернышов әлеге материалларга таянып, Чүпрәле районына кергән 16 авыл 1649 елга кадәр оешкан дип исбатлый. Шул исәптән Задурка, Задоровка авылы да. Димәк, авыл кимендә 370 ел бу урында яшәп килә. 1999 һәм 2002 елда чыккан Татар энциклопедиясендә Задур авылы Казан ханлыгы чорында оешкан дип языла. Башта килүче өч гаиләдән башланган торак пункт 12 йортка җиткәч, бу тирәдә эшкәртелгән җир мәйданнары кысан була башлый. Җир гаугасы килеп чыга. Шунда Кабан ыруыннан булучылар Нугай ыруының биш гаиләсен авылдан читкә кысрыклап чыгаралар. Алар көнчыгышкарак китеп, шул ук Имән елгасы буенда урнашалар һәм яңа авылга нигез салалар. Бу авыл Яңа Задур дип атала. Ә баштагысы Иске сүзе белән йөртелә башлый. Татар энциклопедиясендә язылганча, Яңа Задурга унҗиденче йөзнең икенче яртысында нигез салына. Яшәүче кешеләр саны 1859 елда 649, 1897 елда 492. Халыкның иң күп булган вакыты 1913 елга туры килә, 860 кеше, шуннан кими бара һәм 2010 елда 80 кешегә кала. 1780 елда Иске Задурда 225 йомышлы татар хуҗалыгы, ә Яңа Задурда 75 хуҗалык исәпләнелә. 1801 елда Иске Задур һәм Иске Чүпрәле авылларыннан Берничә гаилә Чынлы елгасы буенда Татар Саплыгы дигән авылга нигез сала. Иске Задурдан сигез гаилә, барлыгы 30 кеше күченеп китә. Ә Иске Задурда халык саны, билгеле булганча, 1850 нче елда 692, 1897 дә 990 кеше, шулай ук иң күп булган вакыты 1913 елда булган, 1399. Гражданнар сугышы һәм 1921 елгы ачлыктан соң кимеп, 1938 нче елда тагын 1166 кешегә җитә. Ә йорт саннары буенча иң зур булган вакыты 1932 нче елда 400 йорт. 1998 нче елда анда 45 йорт кала. Иске Задурда ике мәхәллә, ике мәчет була. Төп мәчетне 1905 нче елда Уби авылыннан Алим исемле бай салдыра. Мәчет Әхмәтсафа хәзрәткә зур хөрмәт йөзеннән төзелә. Аңа хәтле инде 1859 елда авылда мәчет эшләгән. Мәчет белән бергә мәдрәсә эшләгән, эшләп килә. 1912 елда мөселман татар ир балалар мәктәбе ачыла. Ә икенче мәчет 1923 елда хәзерге мәчет торган урын тирәсендәрәк салына. Аның имамы булып хәзрәтнең улы Кадир билгеләнә. Хәзерге вакытта авылда ике зират бар. Иске зират файдалануда, ә яңа зират дип йөртелгәне берничә кабер белән буш тора. Аның кайчан башланганы билгесез. Авылның иске зиратында унтугызынчы гасырга караган ике кабер ташы бар. Тарихчы галим Марсель Әхмәтҗанов тарафыннан ташлардагы язуларның бер өлеше укылды. Беренчесе, Кәтәбә Галидин әл-Задури, унынчы гыйнвар 1894 ел. Икенчесе Гыйззәтулла Рәхмәтулла улы Бизнәдән. 1897 елның 19 февралендә 50 яшендә Иске Задурда үлгән. Чүпрәле районы мөхтәсибе Ракипов Рөстәм Вәлиәхмәт улының да нәсел башы Задурдан, ул Кабан ыруыннан. Җәмәгать сүзне бирәбез хәзер история фәннәре докторы, профессор Наил хәзрәт Таировка. Ассаламу алейкум, кадерле авыл халкы, кунаклар. Әхмәтсафа Биккулов хәзрәт турында сөйләргә. Берничә сүз, берничә минут вакыт бирсәгез. Быел аның юбилей елы. Аның турында сөйләр өчен кайбер урыннарны әйтергә кирәк. Беренчедән, Россия тарихында революция кадәр мөселман хәзрәтләренең роле искиткеч зур булган. Авылда иң укымышлы кеше ул хәзрәт булган. Авылда хәзрәт булган ул казый да, ул укытучы да булган. Бөтен сораулар белән ул тарихчы да булган. Күп кенә хәзрәтләр тарих язганнар. Ул китапларны без беләбез. Шуңа күрә хәзрәтнең сезнең авылда хезмәт иткән вакытында ул иң әһәмиятле, иң зур кеше булган дип әйтергә була. Администрация, хөкүмәт вәкилләре дә бөтен эшне эшләгәндә аның белән киңәшеп, аннан киңәш алмыйча эшләмәгәннәр. Шуңа күрә искиткеч аларның ролен без әйтергә тиеш, хәзрәтнеке. Мәсәлән, шуңа күрә хәзрәтләргә игътибар ителгән. Хәзрәт иң хөрмәтле кеше авылда. Анарга игътибар иткәннәр татар байлары. Мәсәлән, татар байлары үзләренең тирәсендә тотканнар зур-зур хәзрәтләрне, алар белән элемтәдә торганнар. Мәсәлән, танылган татар фабрикантлары Акчуриннарны без алсак, алар үзләренә төрле төбәкләрдән чакырып китергәннәр хәзрәтләр. Сезнең төбәктән Кәкерле авылыннан чакырганнар, мәсәлән, Камалетдинов Шәриф хәзрәтне. Мордовия ягыннан чакырганнар Әлмәшев Юсуф хәзрәтне. Аннары башка урыннардан шулай ук алар чакырганнар ул кешеләрне. Мәсәлән, Кайбыч ягыннан Мостякимов Абдрахман. Шулай итеп, күрәсезме, татар байлары безнең тарихта искиткеч зур роль уйлаган. Алар ул шәхесләр белән аралашып торганнар, махсус мәдрәсәләр төзегәннәр, аларны әзерләр өчен мәктәпләр. Шуңа күрә шундый кешеләр булганнар. Ә без безнең хәзрәт, безнең конференциядә әйтелә торган хәзрәт. Анарга аның турында әйткәнче, хәзрәтләрнең хәзрәтләр әйткән турын хәзрәтләр турында әйткән сүзләрне искә төшерергә кирәк. Бу якларда булган рус галимнәре, рус укытучылары игътибар иткәннәр, бу якларда искиткеч укымышлы, искиткеч мәгълүматлы татар муллалары булганнар. Шәкертләрен укыганнар философию Платона, Аристотеля. Шуңа күрә алар төрле илләргә барганнар. Гарәп иленә, Иран дәүләтенә, Бохариягә, Египетка. Шунда күп кенә мәгълүмат алып кайтканнар. Шуңа күрә аларның уровеньнары искиткеч зур булган. Мәсәлән, шул ук чыганакта әйтелә. Толпа слушает хазратов как пророков, как представителей высшего, доступного людям видения. Мне при, привелось беседовать с одним из таких образованных мул, именно деревни Старая Шаймурзина. И я немало удивлялся и богословской эрудиции этого муллы, и глубочайшей вере в абсолютную святость и превосходство мусульманства, и тому благоговению, с каким вниманием его речам простые люди. Жаль, что переводчик, через которого я беседовал с муллой, иногда затруднялся переводить его речи, находя его слишком высокими для неподготовленного понимания. Күрәсез, рус укытучысы, укымышлы кеше булган, нинди татар муллаларының бөеклеген, укымышларын күрсәтә. Шуңа күрә хәзрәт тә шундый уровеньдагы кеше булган инде. Мәсәлән, без әйтәбез инде, ул үз авылында хезмәт иткән. Ул бигрәк хәзрәт булырга бигрәк авыр инде. Ул бер, бер, беренче караштан гына күрә, хәзрәт диләр, нәрсәсен ул эшли? Нәрсәсен ул эшли? Хәзрәт авылны тотып торган, революция кадәр, милләтне тотып торган. Иманны тотып торган, исламны тотып торган, мәктәпне тотып торган, татар телен тотып торган, хәзер бик актуаль проблемага әйләнгән проблема. Шуңа күрә ул аларның рольләре искиткеч зур. Аларга рәхмәттән башка без нәрсә дә әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә хәзрәт ул эшләрне барын да эшләп торды. Мәгълүматларга караганда искиткеч зур китапханәсе булды. Нинди китаплар икән ул? Монда сезнең якташлар искиткеч эзләнүләр алып баралар. бик актив төрле архивларда булалар. Шуны да әйтәсем килә инде хәзер авыллар тарихы язуы бара. Татарстанда татар авылларының язуы. Архивларга бик күп кешеләр килә, тарихчы булмаган кешеләр, беркайчан да тарих укытмаган кешеләр, алар барысы да архивка агыла. Безнең өчен иң куанычлы әйбере нәрсә? Шуларның беренче рәттә иң күбе Россия архивларын архивларына бара торган кешеләр ул татарлар. Безнең милләт өчен ул бу горурлык. Ә сезнең авылда эшләргә, һәрбер үзенең авылында эшләргә бик авыр. Һәрбер халыкның кулында булган шәҗәрә, хәтергә керткән шәҗәрә. Аның вагазларына күрше авыллардан килә булган. Аны тыңларга, анардан дәресләр алырга, анарга игътибар итәргә. Шуңа күрә без әйтәбез инде ул ишан булган, ишан хәзрәтләре. Ишан хәзрәтләр безнең тарихта бик аз гына булган. Мөхәммәд Закир Камаловны без беләбез Чистайдан. Мәсәлән, башка хәзрәт ишаннар. Шуңа күрә аның мөритләре булган, анарга халык килә булган. 17 елдан соң ситуация үзгәргән. Беренче адымнар совет властенеке кызганычка каршы дингә каршы эшләнә булган. Искә төшкән Ленинның Молотовка язган хаты. Ачлык вакытында, ачлыктан файдаланып, чиркәүләрдән аларның бөтен байлыкларын тартып алырга кирәк. Шуңа күрә чиркәүдә зур байлык булган инде, мәчетләрдә без, без беләбез инде, байлык булмаган, ләкин мәчетләргә дә ул кагылган. Шуңа күрә беренче елларда инде Кызыл муллалар хәрәкәте булган. Муллалар ничектер тырышканнар совет власте белән бергәләшеп эшләргә. Хәзрәт тә шул юнәлештә эшләнгән диеп уйларга мөмкин. Аннан хәзрәтнең, хәзрәтләрнең аннан 24 нче елны бер, мәсәлән, январь, 21 нче январь Ленин үлә. Зур гына собраниеләр, җыелышлар үткәннәр бөтен җирдә. Архивларда карыйсың. Ул собраниеләрдә, ул җыелышларда сүзне бирәләр хәзрәтләргә. Хәзрәтләр елап-елап сөйлиләр Ленинның үлүе турында. Ләкин 24 нче елдан соң, 29 нчы елларда инде хәзрәтләргә сүз бирмиләр. Бер елдан артык зинданда торгач, 25 нче февральдә аны атып үтерәләр. Фаҗига аның улына да, Кадыйр хәзрәткә дә кагыла. Шулай итеп, аның кыска гына тормышы искиткеч зур эшләр эшләгән. Без бөтенесен белеп бетерә алмыйбыз. Хәзер безнең алда нинди максат тора? Максат тора аның биографиясен язырга, тырышып табырга документлар, яңадан яңа документлар, алар чыгып торалар, архивлар ачылып торалар, ул документлар табылырга тиеш. Шуңа күрә мин күрәм инде аның якташлары искиткеч тырышып эшлиләр. Аларның чыгарган мәкаләләре, башка материаллары. Хәзер безнең алда тора ул хәзрәтне мәңгелләштерү. Бәлки берәр урам исеме бирергә. Бәлки мәктәпкә аның исемен бирергә. Бәлки башкача аның исемен мәңгелләштерергә. Аны, аны, аның һәм аның белән бергә без әйтәбез ул процесста Йөздән артык кеше кулга алынган. 95 кеше. Шуңа күрә алар да сезнең туганнарыгыз, сезнең якыннарыгыз. Без аларны белергә тиешләр. Без алар турында китаплар чыгарырга тиешләр һәм ул юнәлештә эшләргә тиеш. Шуңа күрә хәзрәткә багышланган чыгышымны дәвамлыйм. Әгәр дә без хәзер аның юбилеен үткәрәбез икән, бу авылда, ул безнең белән бергә. Тарихта шундый сүз бар. Без кешене истә тоткан вакытта ул исән, ул безнең белән. Шуңа күрә мин телим анарга яңа-яңа ачышлар хәзрәтнең тарихы буенча сезнең тарихчыларга. Без хәзер инде бу авылда булып киткәч, Хәзер үзебезгә дә ул тарих турында уйланулар, эзләнүләр, архивта эзләгәндә, документлар эзләгәндә сүз бирәбез, әйбәт, әйбәт кенә ул материалларны эзләргә һәм бастырып чыгарырга. Рәхмәт зур. Хәзер сүз Әхмәтсафа хәзрәт Биккуловның оныгы, Кайбыч районы Бортас авылы имамы Рашат хәзрәт Биккуловка бирелә. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Бисмиллахи рахмани рахим. Газиз дин кардәшләрем. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Бүгенге җыелыш мөбарәк һәм хәерле булсын. Мин бабамның тарихын 1929-1930 елларында гына Гасыр, гасырлар авазы икенче номерлы 2006 елда чыккан журналдан гына укып белдем. Бабам турында телевизорлардан передачаларда булды берничә. Мин мин белгәнчә, Бикулов Ахмат Сафаның булган өч улы, дүрт кызы, 20 нәвәрәләр, внуклар, 30 шәвәрәләр, правнуклар яшиләр. Мәскәүдә, Казанда, Уфада, Ташкентта, Бухара, Бертас авылы, Леногорск, Зеленодольск һәм башкалар. Бала чагында истә, истә калган 43 елны әтием Фатхуллах Кадыр абыемны Бикулов Медихатны фронтка озата, кыш көне кайтканда егылып кулын сындыра. Шул елны кыш көне мәңгелек дөньяга күчә. Шулай итеп, мин әнием белән икәү калабыз. Уф, Аллах! Монда инде арбасы, ә мин гел әйтәм, уф, Аллах, чанасы, нигә дигәндә Сибирьдә кыш көне чана белән урманга йөри идем нимәгә, әнием белән иде. Урманнан утын ташу, җәй көне, җәй көнендә алтын юып, анда бит инде елга буйларына йөрдек. 45 елны Мидхат абый госпитальдән кайта, Бухара, Бухарага туганнар янына. 46 елда әнием, әниемә Нәфисә Идиятулла кызына паспорт бирәләр дә, без дә Бухара шәһәренә кайтабыз, кайттык. 1995 елны 27 декабрьдә мәчет ачылган көнне бөтен гаиләбез бу Бертас авылында иде. Бөтен гаиләбезне кайткан Бертас авылына ике кайттык да нимә мәчет ачылган, чемоданларыбызны куйдык да кердек мәчеткә. Менә шулай итеп халык җыелган иде шул вакытта. Вот моны телеграм бирсәләр иде, нимә фәлән вакытта мәчет ачыла кайтыгыз дип, әле кайтып булмаган булыр иде. Ә бу менә көтмәгәндән туры Ходай Тәгалә туры китергән инде алай булса. 2009 елда мәдрәсә мәдрәсәгә укырга кердем. 2012 елда бетердем. 2010 елдан бирле март аендан Бертас авылында Балта мәчетенең имам хатип вазифасын үтеп киләм. Бөтен авылыбызның авылыбыз авылдашларыбызга чиксез чиксез рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Сүз Татарстанның атказанган укытучысы, Русия югары уку йортларының мактаулы хезмәткәре, тарихчы галим, Казан Идел буе федераль университетының тарих институты профессоры һәм Иске Задур мәктәбендә укытучы булып эшләгән Иршат Әхмәт улы Гафаровка бирелә. Хәерле көн, хөрмәтле якташлар, милләттәшләр, кунаклар. Габдулла Тукай заманында язган Гәрчә монда тумасам да, мин бераз торган идем. Мин дә Задурда ярты гасыр элек өч ел мәктәптә укытучы булып эшләдем. Менә безнең Шәүкәт хәзрәт минем укучым ул. Шулай булгач, э, рәхмәт монда чакырган өчен, белгерткән өчен. Һәм килгәч инде берничә сүз әйтергә кирәк дип саныйм. Иң беренчесе ул да булса авыл турында. Менә бик күп сөйләделәр. Ләкин мин э, миннән сорагандылар да хәзер кайткач та менә бер күпме сөйләсәгез дип. Бер генә мәсьәләгә туктыйсым килә. Менә 1911 елда патша Россиясендә авыллар турында бөтен подворный һәр ел саен үткәргәннәр ревизия, тикшерү. Менә шушы ревизия нәтиҗәсендә авылда, Иске Задор авылында булган 249 гаилә. Монда мин беләм күп кенә кешеләр Яңа Задордан бар, шуңа күрә мин башта Иске Задор хәрефен, цифрын әйтермен. Гафу итегез, минем саннар күбрәк булыр, ләкин сезгә кызыксыныр дип. Димәк, Иске Задорда 249, Яңа Задорда 134 хуҗалык булган. Менә шуларда 710 кеше ирләр һәм 636 хатын-кыз яшәгән Иске Задорда. Ә яңасында инде бу 361 һәм 335 кеше. То есть меңгә якын Задорда икесендә була. Менә бер нәрсәне дә игътибар итәргә кирәк. Язганнар Иске Задорда бер генә кеше укымышлы булган дип. Бу нәрсәне күрсәтә? Димәк, татарча белгән кешеләрне, татар телендә үзенең туган телендә укыган язган кешеләрне алар надан дип санаганнар. Бары тик рус телендә белгән кешеләрне генә язганнар э, грамотлылар дип. Менә әгәр карасак, э, димәк, бер гаиләгә, бер гаиләгә э, эшкә яраклы ирләр санын күрсәткәннәр. Мин бары гына әйтәсем генә, менә 16 гаиләдә Задор авылында эшкә яраклы ир кеше бөтенләй булмаган, иратсыз булганнар алар. Задорда мондый кешеләр, гаиләләр 8 булган. Бер гаиләгә уртача э, бер бөтен бердән 30 эшкә яраклы ир-ат булган һәм аннан азрак хатын-кыз булган. Менә бу чорда барлыгы Иске Задор авылында 134 эш аты булган. Яңа Задорда 83, 7 тай, 151 сыер, Яңа Задорда 98, 49 бүтән төр эре терлек, 106 бер яшькә кадәр бозау, 514 сарык, кәҗә. Ә Яңа Задорда 480. Менә шуны әйтергә кирәк, э, кайсы бер хуҗалыкларда атлар булмаган, э, кайсы вакытта башка уй килә. Нәрсә белән җирне эшкәрткәннәр, чәчкәннәр икән? Задорда 64 хуҗалыкта ат булмаган. Сыерлар 101 хуҗалыкта булмаган, Задорда яңысында 48 хуҗалыкта. Ә инде 33 хуҗалыкта э, э, ир-ат та, э, то есть ат та, сыр да булмаганнар, булмаганнар. Тагын бер нәрсә әйтәсе килә. Авылларда 45 гаиләдә генә булган Җир эшкәртү, ә 119, 45 гаилә булып камилләштерелгән. Нинди ул камилләштерелгән түгел, яхшыртылган. Алар арасында, димәк, 34 сабан булган, тимер сабан Иске Задорда, бер ашлык җилгәртү вилка диләр инде. Ә Яңа Задорда 25 сабан, 5 ашлык җилгәртү сортировка вилка, бер жнейка булган. Һәм булган тагын ике молотилка. Ә Иске-Задорда болар булмаганнар. Шуны әйтергә кирәк, 237 хуҗалык ашлык чәчкән. Күбесенчә сабан ашлыклары, менә язгы яровый дип без инде әйтәбез, сылы чәчкәннәр. Менә Иске-Задорда ул 77% сылы чәчкәннәр, яровыйларны. Ә Яңа Задорда 83% булган сылы. Аннары бер күпме чәчкән карабодай, Борай, борчак һәм бүтән төрле культуралар. Монардан башка тормыш авыр булган. Шуңа күрә нәрсә эшләгәннәр? Читләргә китеп эшләп йөргәннәр. Мәсәлән, э, Иске Задурдан 195 кеше читтә эшләгән. Яңа Задурдан 51 гаилә. Бу барлык гаиләне санасак, Иске Задурның 78 процентында гаиләләрнең эшкә китеп, читкә китеп эшләгәннәр. Ә Задурда яңасында 38 процент. Нинди эшләр эшләгәннәр соң алар? Задурдан, Иске Задурдан 151 кеше шахтер булган. Яңа Задурдан 95 кеше булган шахтер. 5 кеше калач пешергән. Дүртсе хайрчы булган, алар шулай статус булган аларның. Дүртсе алтын приискасында эшләгән, өч кеше сату белән шөгыльләнгән. Өч балта остасы, ә болардан башка әле Яңа Задурда итекчеләр булган дүртәүләп, биш такта йөрүче булган, җиде көтүче. Менә шушы 249 гаиләнең булган 244-ендә йортлар. Димәк, биш гаилә землянкалар торганнар була инде. Хуҗалыкларда менә шул 244 хуҗалыкта 286 йорт булган. Кайсы берәүләрдә икешәр булган инде ул. Менә Җәми Җәмигъ мәчете дип әйтәләр инде, бу соборный мәчет. Э, соңгысы менә э, минем данлар буенча 5 елда түгел, 1909 елда төзелгән булган. Ә имам хатиб булып расланган 1879 елның 21 август указы буенча. Димәк, ул указлы мулла була. Э, Ахмед Сафа Фәтхулла улы Биккулов. Әгәр карасак, без 1879, димәк, мәчет әле 9 ул яңа мәчет салынган була. Аңа кадәр мәчет булган инде. Мәзин вазифаны үткәргән Мөхетдин Сәйфетдинов, Сәйфетдин улы. Мәхәлләдә барысы 730 кеше саналган ул вакытта. Но бу әйтергә кирәк иратлар. Ир-атлар, чөнки хатын-кызны мәхәллә кешесенә санамаганнар. Һәм шуларның 205-се олылар булганнар, димәк, мәчеткә йөрүчеләр. Яңа Зарда мәчет төзелә 66 66 елда 1800, димәк, күптәнге була ул. Беренче анда ике мулла булды. Беренче булып Нәсибулла Тазетдин улы. Аны 69 елда указ белән билгеләгәннәр. Ә икенче мулла булып Адилҗан Нәбис Насибулла улы. Кемгәдер бу э, исемнәр, фамилия таныш булырга мөмкин. Ә икесендә дә монда мәхәлләдә булган 428 кеше, шуларның 140-ы олылар булганнар. Шуны әйтәсе килә, ике авылда да мәзиннәр эшләгәннәр, ләкин алар указсыз булганнар, указсыз гына. Ватан сугышына менә тагын эзләргә туры килгән иде, э, әйткән 215 кеше китә. Шуларның 143-е өйгә кайтмый. Бу 66 процент. Менә әйтәләр безнең Татарстан буенча сугышка киткән кешеләрнең яртысы кайтмаган дип. Иске Задурда 66 процент. Ә менә карагыз әле сез, Яңа Задурдан 100 кеше китә, 107 кеше. Шуның 87-се кайтмый. Бу 81 процент. Бу сан хис китмәле зур сан. Тагын нәрсә әйтәсем килә. Димәк, инде монда булды. Э, сөйләделәр Ахмед Сафа Фаткулла турында. Мин тагын берничә э, хәбәр итәсем килә. Менә шул эшләгән вакытта, аннан соң әле үзең Чүпрәле авылында да шундый сүзләр әйтәләр иде. Ишанның булган тройкасы, димәк, эч пар ат җигелгән, эч ат җигелгән тарантаста йөргән. Хәмил түрәләр белән, патша түрәләр белән Тарантастан утырып кына сөйләшкән, төшеп тә тормаган. Аның турында белгәннәр э, әйттеләр төрле җирләрдә, төрле җирләрдә. Ләкин кирәк булган бит дошманны эзләргә. Без берәр нәрсә булмаса, сәбәп эзлибез. Менә монда да колхозларга җыелмый башлыйлар. Икмәкне тартып алашлар, крестьян арасында чуашлар башлана. Ә кем монарга гаеплеләр? Димәк, ишан булырга тиеш моны. Һәм махсус Иске Задор ишаны турында эш кузгатыла милиция тарафыннан, НКВД тарафыннан. Шуңа күрә аны кулга алырга дип кушалар. Дөрестән дә ул кайсы сүзләрендә әйтә ул, менә шулай дип әйтә. Әгәр без совет властеннан куркабыз икән, безнең Алладан баш тартуыбыз кебек булыр дип, куркма совет властеннан дип әйтә ул. Һәм шуның турында, шуның өчен дә аны э, кулга алалар. Менә аның оныкчыгы, оныгы дигән оныкчыгы Суфия, сез аны хәтерлисез, Ташкентта торган ул, хәзер мәрхүм булырга тиеш Суфия. Аның искә алу буенча, менә шул вакытта халык кузгала ишанны кулга алдырмас өчен. Ләкин каршы килеп булмый. Тикшерүләр беткәннән соң, Анарга аны тройка дип әйтәләр, өч кешелектән торган суд, суд бирә. Һәм аны менә шул 95 кешедән кулга алынган бердәнбер ишанны атарга хөкем ителделәр. Дөрес, менә халыкта шундый сүз бар, я, я, якни атыр алып киткәч, ул юкка чыга. Ләкин без бит заман кешеләре, анарга ышанып булмый. Аны атып бетерә дөрестән дә, атып бетерә. Бу була 23 февраль көнне. Аның белән бергә, э, соңрак бераз э, Алалар кулга аның улын, Кадыйр улын. Ул э, хәзрәт була, мулла була. Аны 5 елга концлагерьга утырталар, җибәрәләр. Гаиләсен заталар Себергә. Әле монда аның икенче улы Вәли дигән улы да. Ул гади крестьян була баласы, аны да 5 елга Себергә утырталар. Билгеле, бер нәрсә авыр менә хәзер сезләргә. Чөнки бары тик суд карарлары гына сакланган, ә бернинди бүтән документлар юк. Менә Софиянең искә алу буенча нәтиҗәгә, э, аның әнисе, әбисе ике альбом калдырган, күннән тышланган ике альбом, фотоальбом күршеләренә. Ләкин күрше хатын инде нәрсә була таза куркыныч заманалар, НКОлардан куркып, ул альбомнарны юкка чыгарган. Бары тик бер генә нәрсә табылды, Мин интернет аша таптым. Менә аның бу Кадыйр абзыйның оныклары Мидхәт белән Җәвәт дигән балаларның фотосы. Аны зурайттым, дөрес. Сыйфаты бик яхшы түгел, но ләкин күреп була менә аларның бу оныкчыклар инде. Менә шул, рәхмәт сезгә. Әйе. Ә инде э, тагын бер нәрсә, менә үземнең укучыма хөрмәт итеп, Шәүкәт хәзрәткә Мишәрләр тарих һәм тел дигән китабымны бүләк итәсем килә. Камил хәзрәт, мишәрләр. Сүз биология фәннәре кандидаты, Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясе доценты, авылдашыбыз Султан Фатыйх улы Шәйдуллинга бирелә. Хөрмәтле авылдашларым, килгән кунаклар, хөрмәт итеп килгән кунаклар, сезне бүгенге зур бәйрәм Иске Задурның 170 еллыгы юбилее белән котлыйм. Бу мәҗлесне оештыручыларга, администрация башлыгына, хезмәткәрләренә, авылдашларыма бик зур рәхмәт. Мондый зур бәйрәмне без элек-электән бик күрмәгән идек. Монарга организовать итәргә бик җиңел түгел. Бу бәйрәмгә бик күп кеше җыелган. Хәтта Сабантуйлардан да артыграк кешеләр. Бу Иске Заурда гына түгел, башка авыллардан да. Менә э, монда кайтканда, элек без үскәндә инде э, Калин колхозы иде. Алты э, зур түгел авыллар инде санала. Алты авыл керә иде. Ике Уби, ике Дуван, ике Задур. Менә әгәр дә мондагы килгән кешеләр, һәммәсе дә шуларның представительләре монда утыра инде. Бу бик зур, это хөрмәтле бәйрәм. Тем более ураза алдыннан это значит. Без, мин бу авылда туып үстем. 18 яшенә кадәр бу авылда колхозда эшләп, әти-әни, без хезмәт куйган кеше, хезмәт закалкасы алып үстек инде. Так, аннары 2 ел армия сафларында, аннары Казан дәүләт ветеринария институтын бетердем. Аннары, значит, бетергәннән соң кандидатлык диссертация якладым. 12 ел это ветакадемиядә эшләдем, аннары 14 ел производствода эшләдем, төрле хозяйстволарда, значит, зур хөрмәт куйдык. Без хәзерге вакытта авыллар өчен ветеринарный врачлар, технологлар, зооинженерлар хәзерлибез. Администрация белән, район белән тесный связьда торабыз. Аларның достижениеләре белән без шатланабыз, шатланабыз. Бергә аларны уртаклашабыз. Нәрсә, значит, безнең авыллар зур булмаса да, авылдан бик күп хөрмәтле кешеләр чыккан. Алар это, значит, төрле өлкәләрдә эшлиләр. Казан шәһәрендә булсынмы, Ульяновскидамы, төрле ниләрдә без алар белән сөйләшеп, очрашып торабыз, алар белән фикерләрне уртаклашып торабыз. Без бик шатбыз, бик без шатбыз. Менә монда кайткан безнең туганнар да, Ульяновскида основном безнең это туганнар, Казан якларында бик күп түгел. Алар һәммәсе дә сагынып тоже кайтканнар, алар частрак кайта безгә караганда инде. Алар э, тоже бик зур рәхмәт әйтәләр. Бүгенге это зур мәҗлесне э, оештырган өчен, оештырган өчен. Менә икенче яктан шатлык, әнә менә бик күп мөгаллимнәр это килгәннәр, хәзрәтләр, төрле районнардан, әнә башка өлкәләрдән килгәннәр, аларга тоже бик зур рәхмәт, хөрмәт итеп килгән өчен безнең авылдашларыбызны. Менә шушы рәхмәт. Рәхмәт. Сүз Ульяновск шәһәре Аксакаллар шурасы рәисе Хаҗиәкбәр Варис хәзрәт Равиловка бирелә. Бөтен дөньяларны юктан бар итүче, бөтен мәхлукларны юктан бар итүче, шул исәптән безне адәм балаларын юктан бар итүче Аллаһ Субхану Тәгаләгә хәмде сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Һәм дә Аллаһ Субхану сөекле пәйгамбәре, безнең адәм балаларының сөекле пәйгамбәре Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә күңелләребез түреннән чыккан туктаусыз салават шәрифләребез булса иде. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә иң авыр вакытларда ислам дине өстен булсын дип көрәшкән вакытларында аның иптәшләре, сәхабәләре, аларның базы табигыннар, аларның балалары. Һәм дә хәтта хәзерге документлар буенча ислам динен кабул иткән Пәйгамбәр заманында кабул иткән бабаларыбызны да, болгар бабаларыбызны да, аларның да рухларын шат кылсаң иде. Әлхәмдүлилләһи, без инде хәзерге вакытта татар дип аталсак та, әлхәмдүлилләһи, ислам динендә барыбыз да барабыз, бабаларыбыз ислам динендә булып, болгар бабаларыбыз безгә әманәт итеп калдырган динне тотарга тырышабыз. Менә шушы зур җыенга Биккулов Әхмәт Сафа хәзрәтнең истәлегенә багышланган мәчетнең төзелүенә 20 еллыгына хәзрәтебезнең дә туган көненә багышланган шушы җыенга җыелган җәмәгать, әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Ульяновск өлкәсеннән сезгә сәламнәребезне әйтәбез, мөфти хәзрәтләреннән һәм дә мәчеттән, Үзәк җәмигъ мәчетеннән монда эшлимен. Һәм дә мин бу авылда таныш, үзем тумышым буенча Ютазы районы, Баулы районыннан булсам да, 13 яшемдә, 58 елда әти-әниләрем үлгәчтен, монда бу сезнең авылга килдем. Минем апам укытучы булды, менә бу абый белә торгандыр. 58 елда Калинин колхоз иде монда. Авылыгыз бик зур иде. Монда клуб иде, монда чыга-чыга теге яктан чыга-чыга колхоз ана бик зурлар иде. Ну авылыгыз беткән. Ни өчен беткән? Ни өчен авылыгыз беткән? Ник безнең халкыбыз бетә? Патша вакытында перепись вакытында 14 миллионлы халык кая киткән ул? Алла Субхану пәйгамбәребез, э, Алла Субхану әйткән Коран Кәримдә дә бит. Мин сезне икенче халыкка әйләндерәм дигән, или үтерәм, или юк итәм дигән. Күп халыкны үтергән Алла Субхану. Без дә юкка әйләнәбез. Ни өчен без бетәбез? Безне күпчелек катнаш никахлар бетерде. Менә шәһәрләрдә сез авылда сизми торгансыздыр. Телебезне без читкә ятим иттек. Институтлар безнең юк, техникумнарыбыз юк. Мәктәпләребездә телебез онытылды. Хәзер мәчеттән дә куа башладык. Мәскәү мәчетенә бардым, анда хәзер татарча сөйләшмиләр. Карт бабайлар 70-80дә татарча белмиләр мескен, Нижгар мишәрләре. Шуның өчен дә без телебез дә бетте, динебез дә. Динебезне кемнәр саклап тора? Безнең телебез саклап тора. Бүтән милләт менә ни өчен болгар бабаларыбыз безнең шушы Россия территориясендә иң беренче ислам динен кабул иткәннәр. Ни өчен кабул иткәннәр? Вот уйлап карагыз әле, ни өчен алар кабул иткән? Бүтән халык кабул итмәде. Монда бит күп халыклар торганнар. Нигә алар кабул итмәде? Безнең бабаларыбыз кабул иткән. Шул турыда зрә уйланыйк. Менә Шәри Болгарга барганда, анда күпчелегегез баргандыр инде. Без анда нәрсәгә барабыз? Без Шәри Болгарны зиярат итәргә барабыз. Бабаларыбызга, Аллага рәхмәт итәбез, пәйгамбәребезгә рәхмәт итәбез, ислам динен кабул иткәннәргә. Ислам динен табса, бер вакытта да югалмабыз. Менә хәзрәтебез дә, менә мондагы хәзрәтне дә әйтелә бит. Могҗиза, могҗиза булган. Төрмәдә югалган. Күп кенә кеше аңа ышанмый, хәтта тарихчылар да ышанмыйлар хәзерге заман дип. Могҗизага ышанырга кирәк, могҗиза була ул. Менә могҗиза шушы шушы авыл иде, билмиләр бу. Мин монда 13 яшемдә килдем. Зур авылдан халык юк, кая киткән ул халык? Монда кайткан халык бу аның бер кисәге генә. Алла субхану тәгалә әйткән, Вактасина бил хабли, җыелышыгыз дигән. Җыелышырга кирәк безгә, дуслашырга кирәк. Балаларыбызны бергә оештырып никахлаштырырга кирәк. Безнең балаларыбыз, улларыбыз, кызларыбыз кияү таба алмыйлар. Урыс кия, урыска чыга кияүгә. Малайларыбыз килен таба алмыйбыз. Берләшеп, туганнарышып, балаларыбызны берләштерик. Әйдәгез, югалмыйк. Менә финны татарларына ошыйк. Алар менә ислам динен бик саклыйлар. Алар читкә ибәрмиләр. Вакыт монда күп, сөйләүчеләр күп тә, сүзем күп булса да, рәхмәт сезгә. Э, Шәүкәт хәзрәткә рәхмәт, менә башлап җибәрде. Шәүкәт хәзрәт минем шәкертем иде. 90 елларда ислам динен мин аңарга өйрәттем, ниттем. Менә Казанга барып, югары мәдрәсәләрне бетерде, ислам институтларын бетереп, менә хәзер авылыбызда алып бара. Шатланырга кирәк. Менә шундый хәзрәтләребезгә ярдәм итәргә кирәк. Ничек булса, финанс ягыннан да, булгы яктан да, рухи яктан да, һәр яктан да. Рәхмәт сезгә барыгызга да. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Сүз ислам фәннәре магистры Камил хәзрәт Бикчәнтаевка бирелә. Ассаламу алейкум. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулилlah, нахмадуху ва настаинуху ва ну'мину бихи ва натаваккалу алейх. Аллаһ Тәгалә хәмд сәна, пәйгамбәребезгә салават. Аллаһ Субхану ва Тәгалә җыеннарын барак кылсын. Күңелебездә иман нуры яктырып торсын. Дөньяларга тынычлык, патшаларга сабырлык, Җирләргә бәрәкәт, мөселманнарга шөһрәт насыйп кылсын. Әлхәмдүлилләһ, әлбәттә, Аллаһның рәхмәте менә безгә менә шул туганнар белән җыелышып, иманлы кешеләр белән күрешеп, бар иде вакытлар, берәр мәчет тә юк иде. Хәзер мәчетләр бар, мәчеткә йөрү формасы бар. Гыйбадәт кылырга формасы бар. Хикмәт шунда. Ун сум садака бирсәң, кабул буламы, юкмы? Ну, мәчеткә кереп намаз укысаң, кабул була. Әйе. Әйе, Шулай булганда, мәчетне буш тотмаска кирәк. Эшләгән кешеләр, әлбәттә, Аллаһының ризалыгы өчен эшли. Барыбер хата кимчелеге, кеше булганга күрә ул. Кеше булганга күрә. Булмаса, без фәрештә булар идек. Сезнең белән җөреп тә булмаган булар идек. Мин әйтәсе килгән әйбер шул. Аллаһ Тәгалә бар безне күреп тора. Безнең эшләгән эшләрне белеп тора. Алларга тәүбә кылу формасы кирәк. Ул аерым аерым булса да ярый. Я булмаса коллективный булса да ярый. Яшьләргә алардан хөрмәт алырлык булып күркәм гыйбадәтләрне өйрәнергә кирәк. Коранда болай дигән. Башта кеше ишетә, аннары күрә. Безнең заманны үзгәртеп куйдылар. Башта күрә, аннары ишеткән булып маташа. Ишетәсе килми аннары. Син дә картайдың инде, ди, йөрмә монда буталып. Алай булмый. Һәрбер заманның үзенә бер үзенчәлеге булганга күрә, имтиханы да бар. Имтихан әйбер җиргә якын булса, бәндә Аллаһыга якын була. Техникага таяна торган булса, ераграк тора ул андан. Кайчагында Алла бирсәсен дә оныта ул. Бисмилласын әйтеп куярга да онытып куя. Бу иманга зыян китерә аннары. Иманлы булыйк, күркәм булыйк. Имамыгызны Хөрмәт итегез. Бергә укыдык без аңа начар дип әйтә алмыймын. Яхшысын үзегез карагыз. Мактасаң ярамый инде, Пәйгамбәр алейһиссалам ул хәтле мактарга да кушмаган. Авылның киләчәге бармы? Бар. Безнең заман киләчәк заман белән билгеле буламы? Киләчәкне Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Үткән заман тарих. Безнең заман, безнең заман. Тәүбә кылсаң да, намаз укысаң да, садака бирсәң дә, җир сөрсәң дә, кешеләргә изгелек эшләсәң дә, хайваннарга изгелек эшләсәң дә, Әйтер, хайваннарга изгелек эшләп буламы дип. Була, вакытында ашат, өстеңә алгачтын. Булмаса, җәберләмә аларны. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә безгә менә бу көнне күрергә насыйп итте. Хәерле җыллар насыйп кылсын. Менә бәраәт кичәләре, хәерле тәкъдирләр насыйп кылсын Аллаһ Тәгалә. Патшаларга сабырлык бирсен, җирләргә бәрәкәт, мөселманнарга шөһрәт насыйп итсен. Җөрәгендә бөтелеп тормасын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Сүз Ислам динен кабул итүгә 1000 ел исемендәге Казан югары мөселман мәдрәсәсе ректоры Ильяс хәзрәт Җиһаншинга бирелә. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгин. Хөрмәтле Задур халкы, мөхтәрәм килгән кунаклар, имамнар, абыстайлар, һәркайсыларыгызны да Аллаһының олуг сәламе белән сәламлисе килә. Шул ук сәламнәргә өстәп, безнең Диния назаратыннан, Казаннан, үзебезнең мәдрәсә мөгаллим шәкертләренең дә сәламнәрен җиткерәм. Әссәләмү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Әлбәттә, рәхмәт әйтәсе килә, чөнки менә монда алдан чыгыш ясаучылар тарихи яктан да, шул ук вакытта вәгази белән дә сезләргә үзләренең мәгълүматларын җиткерергә тырышты. Менә шаккатырлык. Безләр бирегә кайткач, шушындый кечкенә генә авыл дисәк тә, монда халык бихисап җыелган. Әйе, ахыргысы вакытларда Татарстан Җөмһүрияте мусульманнары Диния назараты тарафыннан һәр елны ниндидер юнәлешкә бәйләп, ул галимнәр елына булсын, менә быел инде безнең Имам Әгъзам Абу Ханифә мәзхәбе елына багышланып, төрле-төрле чаралар үткәрелә. Бигрәк тә берничә ел элек шушындый укулар оештырыла башлаган иде ул. Татарстан буенча алганда, без инде әйтәсебез килә, ул зур гына галимнәргә багышланган иде. Менә Наил әфәнде Таиров әйтеп китте, ул Камаловлар укуы буенча, ул Чистай шәһәрендә Мөхәммәд Закир Чистави Камаловка багышланган булса, шул ук вакытта безнең инде Зәйдә була, Казанда Саматов укуларын шушындый төрле-төрле шәхесләргә бәйләп үткәреләдер ие. Ә һәм дә безнең параллель рәвештә алып барыла иде авыл җирлеген саклау буенча шулай ук төрле-төрле укулар. Ул да булсын, менә безнең тау ягына килгән вакытыбызда да әйтәсе килә, инде Чүпрәлегә килгән вакытыбызда ул Мунчәли укулары белән булсын, шулай ук Тәтеш районында ул Әтрәч укулары, инде менә тагын да бер шушындый шәм яктырту белән бәйле бүген без шушындый вакыйгага җыелдык, ул да булса Әхмәт Сафа хәзрәтләренең укуына җыела алдык. Чөнки менә шул хәзрәтләрнең бәрәкәте аркасында шушылай сакланудадыр. Аларның догалары кабул булганлыгында без бүгенгесе көндә шундый хөррияттә, тынычлыкта, матурлыкта, байлыкта, муллыкта яшибез. Менә шул бабаларыбызның, шул хәзрәтләребезнең төрмәләрдә ятканда дога кылып, Минем балаларым моны күрмәсеннәр иде, минем оныкларым боларны күрмәсен иде дип, алар күз яшьләре белән йөрәк бәгырьләреннән чыккан шул теләкләрен теләделәр. Менә аның дәвамын күрәбез. Аның биредә шушында газиз оныгы, әйе, Рашат хәзрәт килгән икән, ул үзенең туганнарын, бабаларын искә алып, һәр көнне дога кыла ул аларның рухлары шат булсын өчен. Әлбәттә, монда чыгыш ясаганда әйттеләр, әйе, имамның төрмәдән югалуы, бәлки, ишан хәзрәтләре булгач, аларда шундый сыйфат бар, әйе, кәрамәт дигән әйбер, Аллаһ Тәгалә үзе белүче бу өлкәдә. Без аларга беркайчан да бәя бирә ала торган кешеләр түгел. Инде Аллаһының рәхмәте белән менә безнең быелгысы елны юбилейлар. Бигрәк тә ел башыннан ук бара инде. Әле күптән түгел генә бөек шагыйребез Габдулла Тукай хәзрәтләренең 130 еллыгы булса, шул ук вакытта Габдулла Кариевның 130 еллыгы. Инде мин үзебез җиргәрәк, якынрак килгән вакытыбызда үзебезнең хәзрәтләребезгә дә якын киләсе була. Быел 60 яшь тула торган хәзрәтләребез күп. Менә сезнең алдыгызда әле генә чыгыш ясады Камил хәзрәт Бикчәнтәев, ул Казанның Солтан мәчетенең имам хатибы. Шул ук вакытта Казанда ул инде казый булып та торды, Бохараларда гыйлем алган. Магистр дидек, әлбәттә, гыйлем иясе, анарга да быел 60 яшь тула, Аллаһ Тәгалә анага саулык-сәламәтлек бирсен. Шулай ук Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәткә 60 яшь булачак. Әйе, безнең берничә районның имам-мөхтәсибләренә. Инде шул ук форсаттан әйтәсе килә, бүген үк мәҗлескә сәбәпче булган кардәшебез безнең Шәүкәт хәзрәтнең дә юбилее икәнен беләбез. Монда гел юбилейлар, мәчеткә 20 яшь булса, әйе, хәзрәтләребезгә дә. Шул уңайдан рөхсәт итегез, без аны тәбрик итеп китәргә. Инде Шәүкәт хәзрәткә менә монда бик күп теләкләр куелган инде. Вакытны алмас өчен, әйе, гомуми бер-ике сүз белән генә әйтәсем килә. Ул инде күптән без аның белән таныш. Бу авылдан чыкканы шуннан беленә, чөнки Задур дигән мәгънә көнбатыш Ниеннән, сыйфатыннан алганда, ул чая, таләпчән дигән мәгънәгә китерә. Шуның өчен дә ул гыйлем алырга килгәндә дә төбенә тоз коймыйчан, ягъни, грубо әйткәндә, каныңны эчмичән чыгып китми ул. Әйе. Ул үзенекен белеп, алып чыгып китә торган хәзрәт. Шуның өчен дә бүген аның әсәрен күрәбез. Менә монда без җыелганбыз икән, чөнки аның башлап йөрүчеләре булганда гына Аллаһының рәхмәте килә торган була. Шуның өчен без ихластан сезне тәбрик итәбез. Саулык, сәламәтлек, тынычлык белән. Шулай ук менә һәрвакытта сез имамнар белән безнең районның мондагы Чүпрәле районының имам-мөхтәсибе Рөстәм хәзрәтне ул һәрвакытта үзе белән киңәшеп, фикерләшеп, теге мин-мин дип кенә түгел, һәрвакытта киңәшеп эшләргә тырыша. Казанга килсә дә, кайда гына бармасын, киңәшеп алып бара. Шуның өчен эшегез дәвамлы булсын. Аллаһ Тәгалә саулык, сәламәтлек, гаиләдә дә һәрвакытта тынычлык булса иде. Аллаһының рәхмәте булсын, бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәзрәт, зур рәхмәт. Ахмәт Сафа хәзрәт Бикуловның эшен алып баруымда, э, баруым белән горурланам. Һәм дә алдагы көннәрдә дә шулай ислам динен тотарга барыбыз бергә алып барырга Аллаһ Тәгалә насыйп кылса иде. Зур рәхмәт. Сүз Россия Ислам университетының теология факультеты деканы Абдулла хәзрәт Шәңгәрәевка бирелә. Бисмилла, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулина ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд, хөрмәтле Задор авылы кешеләре, милләттәшләр, кардәшләр, диндәшләр. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мин бүгенге бу тантаналы вакыйгага килгәч, бу якларның бик хикмәтле яклар икәненә инандым, инандым, төшендем. Чыннан да бу якларның, бу якларда булган танылган шәхесләр безнең үз заманында гына түгел, алар кылган эшләренең нәтиҗәләре бүгенге көнгә дә килеп җиткән һәм дә инде алга таба да дәвам итә дигән ышаныч туды. Ни өчен дигәндә, Шәүкәт хәзрәт инде безнең Россия Ислам институтына аның мөнәсәбәте шул шул яктан күренә. Ул иң беренче безнең университетның читтән торып уку бүлеге ачылгач, иң беренче студентларның берсе булды. Һәм 2006 2011 елларда укып, алар менә шушы Шәүкәт хәзрәт, Камил хәзрәт Бикчәнтәев, Глимшин хәзрәт, Рәдиф хәзрәт, Гиндуллин, менә алар шушы бүгенге көндә дә алар эшлиләр. Имам, имам мухтасиб, танылган дин галимнәре булып эшлиләр. Менә шушы кешеләр безнең университетыбызга шушы гасырлар буе тупланып килгән мирасның әсәрен калдырып киткәннәр. Менә нидә икән хикмәт. Чыннан да, Шәүкәт хәзрәт менә 5 ел уку дәверендә аның дәресләрдә җавап бирүе, без үзебез укытучылар булсак та, алардан күбрәк үзебез өйрәндек. Чөнки аларның җавап бирү рәвеше, фәнни эзләнүләре, укытучылар белән сөйләшү, үзара тәртип тоту, дисциплина тоту һәм башка шәкертләргә, башка курс шәкертләренә биргән тәэсире инде безнең гасырлар буе тупланып килгән шушы дини традициябезнең тапшыручылары икәнен менә мин бүген инандым. Шуның өчен аларга, шушы остазларга, имамнарга, хәзрәтләребезгә рәхмәт әйтәсе килә. Алар укыган догалар нәтиҗәсендә безнең югары уку йортыбыз, дин өлкәсендә эш итүче югары уку йортыбыз үз эшен башлап җибәрде, юктан дип әйтерлек. Һәм инде бу эш бүгенге көндә дәвамлы рәвештә үсә, нәтиҗәләрен бирә башлады. Шуңа күрә инде безнең догаларыбыз да аларга барып ирешсен, аларның да шушы эшләгән эшләре, шушы сезнең авылның менә Әхмәт Сафа хәзрәт, ишан хәзрәтләренең гыйлемнәрен, алар тапшырган информацияне безгә дә тапшырган өчен аларга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре яусын. Һәм дә инде безнең дә догаларыбыз аларга шушы матур күренешләр булып, якты көннәр, тыныч тормыш, гаилә бәхете һәм башка киләчәк буыннарга да ышаныч тудыручы гамәлләр эшләргә насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре яусын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Сүз Чүпрәле районы мөхтәсибе Рөстәм хәзрәт Рәкыйповка бирелә. Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Газиз мөселман кардәшләрем, килгән кунаклар, һәммәләрегезне дә бүгенге бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәм. Оештыручыларга бик зур рәхмәт. Төрле төбәкләрдән кайткан кунаклар, хөрмәт итеп, шушы авыл бәйрәмен. Безнең бабаларыбыз шул авылдан чыкканга без дә теге горурланабыз. Зур-зур галимнәр менә теге Сафа хәзрәтне искә алып үтәбез. Аның дәвамчысы Шәвкәт хәзрәткә бик зур рәхмәт. Аны тагын бер мәртәбә чын күңелдән туган көне белән тәбрик итәбез. Бәйрәмнәребез мөбарәк булсын. Шакир бабай угылы Мәсүм агага бирелә. Сәлам алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хәерле туганнар, авылдашларым! Бу мәҗлесне җыючы иптәшләребезгә бик зур рәхмәтләремне белгертәмен. Шулай ук барыбызга хәерле өмер, саулык, сәламәтлек, яшәргә алда көндә динебезне югалтмыйча яшәргә насыйп кылсын Ходаем. Мин рядовой колхозник, шулай бит, мулла түгел, мәзин түгел. Но нәрсә әйтмәк телимен. Мин бу авылда үстем. 20 яшенә хәтле, хәзер гуртта торабыз. Безне авыл бик тәртип диде. Мин үскәндә 270 йорт иде, дама. Качан авылларны бергә җыештырдылар, бер колхозга, бер 700 авылны яшьләр безнең тузды. Картлар безнеке, миңа хәзер 87 тула, шулай бит. Монда арагызда миннән карт кеше юктыр, по-моему. Аллага шөкер, саулык биргән. Мин изге юлда йөрим. Мәчетләргә булышам. Бу минем почти мәчет. Менә авылдашлар мәчет. Бу тоткан заборлар бит минеке. Авылның каберләре өчен 900 метр тоттырдым авыр вакытта. Вот. Мәетләребез өстеннән хайваннар йөри иде. Мине мактанып бетми. Һәрберебезгә шундый ни булсын, белем, яхшы, яшьләр хәзер. Мы шул мәчетләребезгә килеп, кышката басучы юк, потому что канда ярдәм юк. Картлар без тигәй дә күбеп беттек. Тик авылга инде, шулай бит. Ә яшьләр полный соображать итеп бетермиләр әле. Безнең динне бозарга түгел, мәчетебез отлично. Без картлар ясадык, безгә булышучылар бу ике мәчет ясады, бер генә түгел. Берсе янды, агачласы, ана кирпечтән яңадан ясаттык, шулай бит. Ну, шөкер Аллага, динебез барсын. Сезгә моны хәзрәтләргә, муллаларга әйтмәк килим. Безнең динебез мәчет башлага коммунистлар беткән бик яхшы хутка киткән иде. Ник дисәң, карчыклар, әбиләр, бабайлар пенсия акчаларын ялап китерде, дин арта диеп. Хәзер ничек әйтим, хәзер что-то үңгә якка таба бара. Мәчетләребез ябыла, салган мәчет монда гына түгел. Вот. Анда мәдрәсәләр ябыла. Укырга кеше юк. Вот. Муллалар сез, хәзрәтләр, яшьләрне берсәк юлга салыгыз. Сез барямда йөрисез, шулай бит. Мәеттә буласыз, каберләр өстендә буласыз. Сез әбәзәндә аларны яхшы юлга тартыгыз. Болай гына булмый, а то без динебез югала. Хәзер әбиләр мени? Күбесе мәдрәсә ябылды. 5-6 ел бик каты укып, яшьләр, картлар укып тор. Хәзер мәдрәсә ябылды. Мәдрәсәләр бездә күбесендә садик, уланнар садик ясадылар. Кая торганы шул. Вот. Аннар бу мәтне, яшьләр, асу авылдашларым әйтәм. Мәтне япмагыз, без картлар бетәбез инде, конечно, безнең возраст большой. Помогать итегез, мәчет ябылмасын, авыл ябылмасын. Вот. Барсын динле авыл. Безнең динле авылдан яшьтән бирле, кечтән бирле безнең авылыбыз динле халык. Пәйгамбәр ни мөфтиебез моны монда чыккан, мәет булып, понимаешь, өмергә. Элгәре безнең хәзрәтебез килә торган буиновскийлардан, Юнга авыллардан Йомага ул борып җибәрә торган булган кайсын берсе хәзерге хәзрәтләр түгел. Ул настоящий хәзрәт булган. Потому что кешенең телендә белеп торган нәрсә хәлне. Вот, шундый булган. Пожалуйста, сездән сорыймын, яшьләр, авылдашларым, алып барыгыз динне, мәчетебез япмагыз. Күпме возможно, вас китегез акчагызны. Теге дөньяга алып бара алмыйбыз катышларыбызны. Машиналар вис кала, катышлар кала. Муллалар сезгә дә, мәзиннәргә дә, әйтәм барыгызга да. Акчага сокланмагыз. Динне алып барыйк дөрес кенә. Рәхмәт җыелган өчен. Бу байрамны оештырган кешеләргә, булдырган, ярдәм иткән бик зур рәхмәт. Килгән кунакларга барыгыз да саулык, сәламәтлек бирсен, хәерле өмер бирсен. Илаһи амин. Котлау өчен сүз Буа мәдрәсәсе директоры Рәшит хәзрәткә бирелә. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаляму аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Минем алдан чыккан чыгыш инде бик шундый матур чыгыш, инде безгә сүз дә калмаган. Әлбәттә инде авыллар бетә икәнлеген күреп торабыз. Менә без мәчетләрдә дә әйтеп торабыз, халыкка да әйтеп торабыз, гаетләрдә дә әйтеп торабыз. Әгәр дә инде гает намазлары килеп җитә икән, сез үзегезнең авылларыгызга кайтыгыз гаеткә. Шушы инде авылдагы булган мәчетләрне бераз генә әзме-күпме ярдәм бирегез. Шушы инде бераз бер-берсе белән күрешерсез. Чөнки менә монда да күрәбез, бик зур бәйрәм. Авылдашлар, менә шушы авылның авыл белән бәйле кешеләр җыелышкан, бер-берсен күрешеп торалар, хәлләрен белешеп торалар. Шуңа күрә менә бу бәйрәмнәр дәвамлы булса иде. Аннан инде менә бу безнең бит инде авылдан без чыгып китәбез дә, каядыр зур шәһәрләргә, башка җирләргә төп йортларыбыз кала. Һәм инде шушы төп йортларга игътибар бирмичә кемдер сатып китә, кемдер инде аны төзетмичә шулай калдыра, барыбер кирәкми дип. Менә шушы төп йортларга да игътибар бирегез, чөнки инде нигез шунда, төп йорт дип инде зря генә әйтелмәгән. Шушы төп йортларыбызны карыйк. Аларга инде әзме-күпме шушы төзәтү эшләрен алып барыйк. Һәм инде менә бу инде безнең бер сәбәп булып тора туганнар белән җыелышырга төп җыртта, төп җыртыбыз бар бит, авылларыбызда төп җыртыбыз бар дип, туганнар белән әзме күпме җыелышыйк дип, менә шушы әйберне без саклап калырга тиешбез, иншалла. Монда инде дөрестән дә бик зур э, вакыйга, инде менә Әхмәт Сафа хәзрәтнең дә юбилее, аннан соң инде шушы мәчетнең дә юбилее, менә хәзрәтнең дә юбилее, менә бездән дә, Буа мөхтәсибеттән дә, үзебездән дә әз менә кечкенә генә бер бүләк бирәсебез килә, Шәүкәт хәзрәт. Сезгә дә безнең исебездән. Алла рәхмәт яусын. Буа мөхтәсибенә зур рәхмәт әйтәбез, җәмәгать. Котлау өчен сүзне Буа мәдрәсәсе директорына бирәбез. Әзрәк кенә соңга калды. Ассаламу алейкум, хөрмәтле авылдашлар, хөрмәтле туганнар, килгән кунаклар. Барыгызны да тәбриклим шушындый матур э, бәйрәм көне белән, юбилейлар белән. Һәм барыгызга да бәхет, шатлык, исәнлек, саулык телим. Шушы авылда иман нуры беркайчан сүнмәсен. Һәрдаим шушы авылда матур кешеләр яшәп, гыйбадәттә, иманда, исламда булсыннар дип, шуны Аллаһ Тәгаләдән сорап калам. Инде барыбызга да э, мәгълүм, э, безнең инде Шушы авылны тәбрикләү өчен Буа мәдрәсәсе исеменнән, шәкертләре исеменнән, мөгаллимнәре исеменнән Шәфкать абыйны үзенең юбилее белән тәбриклибез. Аллаһ Тәгалә аңа хәерле уңышлар, сөенеч, шатлыклар насыйп итсен һәм тагын да динебез үсешенә, милләтебез үсешенә күп хезмәтләр куерга, риясыз изге гамәлләр кылырга насыйп итсен. Бездән кечкенә генә бүләк. Уңышлар сезгә, барыгызга да э, бәхет телим. Э, безгә бердәм булып шулай матур яшәргә, динебезне куәтләп яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Сүзне авылдашыбыз Хузеев Мидхәт абыйга бирәбез. Кадерле кунаклар, кадерле авылдашлар, мин сезне Корбан бәйрәме белән, авыл көне белән тәбрик итәм бөтенегезне, килүче кунакларны, бөтенегезне. Киләчәктә тагы шулай җыелышып, бергә уздырырга язсын, сау исән. Алла Тәгалә бөтенегезгә ярдәм бирсен, саулык бирсен, иман байлыгы бирсен, ян тынысы бирсен. Еллар яхшы килсен. Бик зур рәхмәт үзегезгә килгән өчен. Бик зур рәхмәт. Сау исән, исән. Мөхтәрәм җәмәгать, безнең бу э, бәйрәмебезнең бу өлешен ахырга якынлаштырабыз. Хәзер э, намазга керәбез. Намазга керер алдыннан бер дога кылырбыз. Җәмәгать, бу безнең э, Ахмәд Сафа хәзрәт Бикуловның мәшһүр хәзрәтлеге турында сезгә җиткердек. Авыл халкы белә аны. Аның резиденциясе елганың теге ягында иде, аның урынында мәктәп иде. Аның вакытында э, хәзрәт Чалуы дигән 40 гектар җире булган Аккизләүнең теге ягында. Аннары соң зур конюшния була. И аның пар аты белән Ульяновскига 3 сәгать ярымда барып җитә торган булган. 3 сәгать ярымда пар ат белән элеккеге заманда. Хәзрәтнең э, гыйлеме, хәзрәтнең даны безнең төбәктә 80 авылга таралган булган, 80 авылга. Әгәр дә без сорасак Чувашиядән, Ульяновск өлкәсеннән, Мордовиядән, барысы да карт кешеләр белә. Ә белмәүчеләр өчен без әзрәк булса да үзебезнең өлешебезне керттек, белгерттек. Хәзрәт турында аңлаттык. Үзебезнең мәчет төзелүгә 20 ел узды. Мәчетне төзегәндә иң зур өлешен керткән безнең колхоз рәисе Сибгатулла бабай улы Вагиз кардәш, хәзер мәрхүм инде. Анарга теләгән теләкләребез дә дога булып барсын. Аннары соң анардан кала үзенең бик зур өлешен керткән безнең Шакир бабай улы Мәсум чыгып жасады, карт кеше. Ул Казанда Бауман урамында бар бит, аты белән төшергән анда Әсхат абый Галимҗанов. Әсхат абый Галимҗанов кебек безнең ни да, Әсхат Галимҗанов. Ул бөтен үзенең гомерен багышлаган нигә садакага, аны белмәгән кеше юк. Университетларда да, мәдрәсәләрдә дә, балалар йортында да. Шуның кебек безнең Мәсум абый да, Мәсум абыйга Аллаһы Субхана Тәгалә исәнлек, саулык бирсен. Алдагы көндә дә аның теләгән теләкләре кабул булып, мәчетләребезгә яшьләрнең килүе артса иде дигән теләктә калам, җәмәгать. И чакырам барыгызны да. Хәзер җәмәгать без ашыкмыйча гына намазга керәбез. Ир затыннан булган барча кешеләр, хатыннар да арттан. Хабардатов. Керәсез, намаз укып чыккачтан соң утырабыз өстәл артына, Коръән укып, тәкбирләр әйтеп, чалган корбаннарыбызны багышларбыз. Ахмәт Сафа хәзрәт рухына, безнең әби-бабайларыбыз рухына. Соңгысы авылдашыбыз Мәсүм кардәш сөйләп китте бит. Мәчетне ике янганын да ул төзетте, бусын да ул төзетте. И җиргә төште, ике гектар гына түгелдер, Рафутка тоттырды. Вот шуның өчен мәңгеләштерер өчен Бу мәчетебезгә Мәсүм исеме бирелде, халык җыелган чакта. Мәсүм мәчете булсын. Әгәр дә халык аны сораса, ул вопросны без карарбыз. Карарбыз. Бу халыктан да тагын ни халык килер икән? Шулай, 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 карарбыз. Карарбыз. Менә бу живой свидетель инде. Дәлил бу, җәмәгать. Закир абый, зур рәхмәт. Сүзеңне, сүзеңне аяк астына калдырмабыз, калдырмабыз. Җәмәгать, керәбез намазга. Өйлә намазының дүрт рәкәт фарзын укымакка исемне юнәлтенеп кибла тарафына, әйдәм ошбу хәзер имамга халисан лиллаһи тәгалә. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Сәмигаллаһу лимән хамидә. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Сәнә ваһаб ләнә мин ләдүнкә рәхмә, иннәкә әнтәл ваһһаб. Аллаһуммә раббана игъфир ләнә вә ли валидәйә вә лил муъмининә яумә якумул хисаб. Бөтен мактауларыбыз Аллаһы Субхана Тәгаләгә һәм дә салават шәрифләребез Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләмнең рухларына барып җитсә. Я Раббым, Мәҗлесебезгә килеп амин диеп утыручы барча дин кардәшләребезнең дә һәм дә остазларыбызның, дин җитәкчеләребезнең һәммәсенең дә ахирәт сәфәрендә булган әби-бабалары, туганнары, туганнары, аларның да рухларына иткерсәң иде. Кая гына җирләнүләренә карамастан, я Раббем, чалган корбаннарыбызны кабул итсәң иде, Үзеңә тапшырдык, Раббәнә атина фид-дөнья хәсәнәтә вә фил ахирәти хәсәнәтә вә кина азабаннар. Аллаһу әкбәр. Тәкбир әйткәчтән Чәйләрегез бармы? Барыгызга да чыктымы? سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya Рабб, Фатих бабай улы Фаик кардәшнең корбанын, Шакир бабай улы Мәсих абзыйның корбанын, Инфат бабай улы Инсаф кардәшебезнең бугазланган корбанын, Фатих бабай улы Таһирҗан кардәшебезнең бугазланган корбанын, Галләметдин бабай улы Фәрит кардәшебезнең бугазланган корбанын, Кәшаф бабай улы Максут кардәшнең бугазланган корбанын, Хабир улы Наил кардәшебезнең бугазланган корбанын, Арифҗан улы Надир кардәшебезнең бугазланган корбанын һәм дә Заид бабай улы Марат кардәшебезнең корбанын һәм дә Касыйм бабай кызы Рәзидә кардәшебезнең бугазланган корбанын һәм дә Шәрәфетдин бабай кызы Ханзия кардәшебезнең бугазланган корбанын һәм дә Фәйзулла улы Шәфкать Ләрнең бугазланган корбанын киң рәхмәтең Ибраһим галәйһиссәлам һәм дә Исмаил галәйһиссәламнәрнең корбаннарын кабул итеп алганча, кабул итеп алып, анда булган әҗер-савапларны бүгенгесе мәҗлесебезнең тантанасы булган мәшһүр хәзрәтебез Әхмәт Сафа Чикуловның рухына иткереп рухын шат кылып, Бәндәчелек белән белеп белми кылган гөнаһларын кичереп, урыны кабул кыл. Бирахмәтикә архамәр рахимин. Алла Тәгалә кабул итсен. Алла кабул итсен. Барыбызга да монда килеп, изге урынга, изге бабайны искә алып, шул зур мәҗлесне үткәргән өчен барчасына да саулык, сәламәтлек. Килеп менә монда дога укыган Коръәннәребезгә дога. кылып торучыларга, мәчетебезгә җәмәгать, мәчетебезгә җәмәгать белән укыган намазларыбызны Аллаһ Тәгалә кабул итеп алса иде. Барыбызга да әҗер савапларына ирешеп, барыбыз да шулай ата-бабаларыбызны онытмыйча, зирәтләребезне искә, зирәттә күмелгән әрвахларыбызны искә алып яшәргә насыйп итсә иде. Үзебезгә барыбызга да әҗер савабына, салучы корбаннарны салучыларга да, монда мәҗлесләрне үткәрүчеләргә дә әҗер савабына ирешергә насыйп итсә иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөхтәрәм мөселман кардәшләребез, менә бик зур рәхмәт шундый матур мәҗлесләргә. Бик зур кунаклар килгәненә, хәтта главаның үзе шул 20 йортлы авылга килүе ул бик зур дәрәҗә. Ул уйланды да бик матур эшләп китте. Һәм дә хәзер сагынып торабыз ул главаны. Аңа бик зур рәхмәт, Алла саулыклар бирсен. Мин инде Яңа шәһәр шәһәреннән сезгә кайнар сәламнәребезне. Яңа шәһәрдә уйланда сезнең күп туганнарыбыз эшли, дусларыбыз эшли, без аларның арасында белешәбез, без дуслашабыз, безнең мәчетләр. Менә минем бөтен нәрсәсе шатлыгы шул. 20 яклы авылда шундый зур иттереп бөтен туган тумачаларыбыз җыелуы ул зур бәхет. Бу авыл яшәячәк әле Алла кушса. Исәнлек саулык барчагызга. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سلام محمد سلام محمد أما بعد Ассаламу алейкум, мөхтәрәм җәмәгать. Монда инде чыгышларны күп ясадылар. Безнең дә бит инде менә бабайлар шушы Задур авылыннан чыккан. Менә безнең бабай сөйли бит инде нидән Пинзы, Пинзы ягыннан Драка дигән авылдан монда дүрт бабай күчеп килгән Задурга. Шуннан тагын Яңы Задурга, Саплык авылына тамырлар таралган. Бер шул тамырларның инде бездә безнең дә катнашыбыз бар. Киләчәктә дә менә шундый мәҗлесләрне күбрәк оештырырга, пычратырга кирәк. Менә без инде монда якын гына булсак та аралашып тора идек. Бер кечкенә генә авыл дип әйтсәң, монда хәзер халыкны карасак бер шәһәр кебек. Авылны ташламаска кирәк, җәмәгать. Монда тамырлар, монда әти-әниләр, бабайлар күмелгән, җирләнелгән монда. Моны 20 ел мәчетнең теге сәбәбе дә хәзрәтнең 160 еллыгына гына түгел, һәрвакытта шулай җыелырга кирәк. Динебезне онытмыйк, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын онытмыйк, пәйгамбәребезнең барлыгын онытмыйк. Иманлы булыйк. Бер-беребезне хөрмәт итеп яшик, аралашыйк, шунда гына татулык була. Бер-беребез белән аралашып яшәсәк, менә инде без озак еллар моннан исә Буадан тегебезнең вәкилләре утыра, без инде алар белән бер туганнар кебек яшибез. Аларда нинди мәҗлес булса да, без алар янына барабыз, бездә нинди мәҗлес булса да, алар безгә киләләр. Калганнары белән дә шулай бергәләп матур гына яшәргә булсын, аралашыйк. Мөселман икәнлегебезне онытмыйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Җыелган кунаклар, мин сезгә Казаннан кайнар сәлам алып килдем. Чөнки мин үзем дин әһелләре арасында йөрсәм дә, дин әһеле буларак килмәдем. Казаннан сезгә гади кеше буларак бу якларны карап китәргә һәм Казанга кайткач сөйләргә килдем. Сезгә барыгызга да Аллаһның рәхмәте яусын. Шулай мәчет туган җирегезне зурлап кайтканыгызга, туган җирләрегезне онытмый йөргәнегезгә, киләчәктә дә шулай үзегезнең балаларыгызның балалары да шушы авылга кайтырлык булсын. Аллаһның рәхмәтендә булсын. Мәдрәсәдә укый дигән. Сез генә Буа мәдрәсәсенә укырга чакырып калам. Рәхим итегез, шулай аралашып, динне гына өйрәнеп кайтырга, динебезне өйрәнеп яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен, тынычлык бирсен. Уңышлар, гармонияләр, карыннар тукланды, тавышлар зурайды. Монда кеше тыңларга хәлегез юк ахры сезнең. Рәхмәт барыгызга. Яхшы иттереп, бу нигезләр бәрәкәтле булсын. Дөньялар тыныч булсын. Эшләгәннәргә эшләргә насыйп итеп торсын Аллаһ Тәгалә. Эшләмәгәннәргә дә эшләргә насыйп итсен. Тирләмичә генә җәннәткә кереп булмый. Тирләргә кирәк бераз. Һәр барчабызга җитәрлек, әлхәмдүлилләһ. Бер кызык әйбере бар. Кызык әйбере. Безне Аллаһ Тәгалә техника заманында җибәргән инде, ялгышырга насыйп итмәсен. Күңелеңдә Алла булсын, кулыңда көрәк булсын, кем әйттем ди. Тормышыңны аптыратма, кешенекен бирмә, үзеңнекен югалтма. Аллаһ Тәгалә юлларыбызга сабырлык насыйп кылсын, имамнарыбызга эшләргә насыйп итсен. Дөньялар тыныч булсын, кылган догаларыбызны Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Авыл бик матур, но кимемәсен инде ул. Артык торса да ярый. Шулай бит? Кимемәсен. Бөтен муллага калмаганнар әле. Раббана ла тузигъ кулубана бәгъдә из һәдәйтәнә ва һаб лана мин ләдүнкә рахмә иннәкә. Аллаһу әкбәр, рәхмәт сезгә. Башкаеңны ияселәр килә. Сине тәүге күргән көнемә. Саташулар гына түгел лә бу. Булдың бит син минем үземә. Яшиселәр килә, яшиселәр. Сине генә сөеп өзелеп. Түгел әле, түгел яшәү генә. Үләргә дә була син диеп. Яшиселәр килә, яшиселәр. Сине генә сөеп өзелеп. Түгел әле, түгел яшәү генә. Үләргә дә була син диеп. Кушылып җырлап утырабыз. Молодцы! Сөюемне бөртегенә кадәр Яулап ала белдең син генә. Әлдә ярый син бар яннарымда. Мең рәхмәтләр әйтәм үзеңә. Яшиселәр килә, яшиселәр. Сине генә сөеп өзелеп. Түгел әле, түгел яшәү генә. Үләргә дә була син диеп. Агада ага сулар, тынгы белми ярсулар. Безнең кебек аерылган ике якта ике яр. Агада ага сулар, тынгы белми ярсулар. Безнең кебек аерылган ике якта ике яр. Менә бит, опа! Еракларга таба агым сулар ага, Минутка да белми аларны. Ике якта калган, кавышалмый каман, бер-беренә гашыйк ярлары. Агада ага сулар, тынгы белми ярсулар. Безнең кебек аерылган ике якта ике яр. Агада ага сулар, тынгы белми ярсулар. Безнең кебек аерылган ике якта ике яр. Безнең кебек аерылган ике якта ике яр. Агада ага сулар. Менә бит, молодцы, менә бит, вот шулай. Эх! Әйдәгез бергәләп. Молодцы! Исән булыгыз. Агым сулар кебек гомер ага, тотынырга юктыр ярлары. Сорамый шул бездән, сорамый ул, туктауларга юктыр җайлары. Тотынасы килә ярларына, Әй җитезләгән елгасы. Бергә үскән яшьти талларыма, Тотынасам алар сынмасмы? Тотынасы килә ярларына, Әй җитезләгән елгасы. Бергә үскән яшьти талларыма, Тотынасам алар сынмасмы? Тотынасы килә ярларыма, Әй җитезләгән елгасы. Агын сулар ага яры кала, кала ярда үскән талларым. Иртән бисә үтсен, әйдә гомер, өзелмәсен генә юлларым. Тотынасам алар сынмасмы? Эх! Эх, менә шулай, молодцы! Хоп, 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 хоп. Тирә-якта егетләр күп, тик нинди шуның файда? Күңелем җилкенеп китә, Улы уйнаса гармунда, Сандугачлар бушка сайрый, Синең көймай җаныма. Сагышым басырга барам, Гармунчы абыема. Уйна әле сыздырып, яшь йөрәкне кыздырып, Уйна ал, уйна көен барсын да уздырып. Уйна әле сыздырып, яшь йөрәкне кыздырып, Уйна ал, уйна көен, уйна син сыздырып. Бармаклары дөрес итеп, һәр көйне чыгара. Чын йөрәктән рәхмәтлемен гармунчы абыема. Сандугачлар бушка сайрый, Синең көймай җаныма. Сагышым басырга барам, гармунчы абыема. Уйна әле сыздырып, яшь йөрәкне кыздырып, Уйна ал, уйна көен барсын да уздырып. Уйна әле сыздырып, яшь йөрәкне кыздырып, Уйна ал, уйна көен, уйна син сыздырып. Синең көймай җаныма. Хәерле көн! Исәннәрмесез, хөрмәтле Иске Задур авылы халкы! Әйдәгез бер матур итеп исәнләшик әле сезнең белән. Ерак араларны якын итеп, бәйрәмгә кайткан якташлар, кан-кардәшләр, авылның өлкәннәре, яшьләре һәм бала-чагалары, сезне барыгызны да бүгенге олы бәйрәм белән чын күңелебездән тәбрик итәбез! Вакыт чоңгылында югалмаган, үзенең тәмен, ямен безнең көннәргә кадәр җиткерә алган бүгенге авыл бәйрәме барыгызга да миһербанлык, ныклы сәламәтлек, күңел көрлеге һәм искиткеч күп шатлыклар алып килсен. Бәйрәмебез уртак һәм шатлыкларыбыз да көне буена җитәрлек булсын дигән теләктә концертыбызны башлап җибәрәбез һәм сезнең каршыгызга Рөстәм Низамовны чакырабыз. Рәхим итеп каршы алыгыз! Бер-берсен өзелеп сөйгәннәрне Гайбәт утларына салмагыз. Очратмагыз, зинһар, кагылмагыз. Сөю бит ул сафлык, аңлагыз. Кеше бәхетенә үрелмәгез. Берләшмәгез, сабыр булыгыз. Бүген мин бәхетле, иртәгә сез. Балкып торсын барыр юлыгыз. Бик зур рәхмәт алкышларыгыз өчен, хөрмәтле дуслар. Туган авыл, аның шифалы һавасы, көмеш кебек саф сулары, бер күрүдә йөрәккә дәрт өстәп, күңелләрне үстереп җибәрә торган хәтфәдәй болын кырлары, сиңа ихластан бәхет, шатлык теләүче кешеләре үзенә тартып тора. Берәүләр шәһәрдә яшәсә, без исә гаҗәеп гүзәл авыл табигатенең моңлы һәм сихри бишегендә туып үскән табигать балалары, җир балалары. Һәм шундый эш сөючән, булдыклы тагын бер егетебезне сәхнәгә чакырабыз, каршы алыгыз, сәхнәдә Марат Камалов! Бәйрәм концертын дәвам итә Зөлфия Калимуллина. Алкышлап каршы алыгыз. Гомер мизгел генә бит ул, кадерен бел минутның. Сөйләп, сөйләп яшәүләре бәхетнең үзе икән ул. Гомер үтеп бара, йөрәкем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан ян киям, мәхәббәт саклый, ялгышлардан аны яклый. Бәхет дигән тирән күлнең суларын эчәр идем, синең белән шул күлләрдә акыш булып йөзәр идем. Гомер үтеп бара, йөрәкем яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан ян киям, мәхәббәтне саклый, ялгышлардан аны яклый. Hey! Безнең инешнең ярына оя кергән карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк. Янымда син булмагач, безнең инешнең ярына оя кергән карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк. Янымда син булмагач, карлыгачта хәбәрем юк. Янымда син булмагач. Опа! Рәхмәт, бәйрәм белән барыгызны да. Бәйрәм концертын дәвам итә Илфак Аскаров. Сәлам Задыр авылында эшләүчеләр һәм кайткан кунаклар. Сезне барыгызны да бәйрәм белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Очрашып бер утырулар, гомернең бизәкләре. Тик хушлашу мизгелләре өзәдер үзәкләрне. Әссәламу галәйкем, бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын, вә алейкум әссәлам. Әссәламу галәйкем, бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын, вә алейкум әссәлам. Җырлашып бер очрашулар, тик соңгысы булмасын. Әссәламу галәйкем, бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын, вә алейкум әссәлам. Әссәламу галәйкем, бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын, вә алейкум әссәлам. Бәйрәм белән үзегезне, хөрмәтле задурлар. Мин дә китәм инде шул якларга карап, тик үкенмәм микән, үкенмәм. Мин дә китәм инде шул якларга карап, тик үкенмәм микән, үкенмәм. Мин дә китәм инде бу яклардан, Көймәләрдә ялгыз илләрдә. Бармас микән кулым, талмас микән кулым, Ишкәкләрне ялгыз ишкәндә. Бармас микән кулым, талмас микән кулым, Ишкәкләрне ялгыз ишкәндә. Тугай ярып аккан чишмәләр кебек саф хисләрем җырыма ашкына. Җырым кайнар чишмә булса, татлы суын үзем эчми бирер идем хезмәт сөйгән халкыма. Җырым кайнар чишмә булса, татлы суын үзем эчми бирер идем хезмәт сөйгән халкыма. Һәрбер шатлык кояш нурлары кебек үрели минем күңелем түренә. Йөрәк җырларым да шулай кояш кебек якты нурлар сипсен иде туып үскән җиремә. Үксезләргә җылы бирсен минем җырым, дус һәм иптәш булсын ялгызларга. Канатсызга минем җырым канат куйсын, гашыйкларны алып менсен йолдызларга. Юлларында абынганга һәрчак сузам ярдәм кулым. Әҗәлләрдән коткарырлык, тәкъдирләрдән коткарырлык бер йотым су булсын җырым. Сезнең каршыгызда Кәримә Алиуллина. Алла бирса дип җырлыймын сиңа булган җырымны. Алла бирса дип җырлыймын сиңа булган җырымны. Җырларыма кушып җырлыйм йөрәк җылыларымны. Җырларыма кушып җырлыйм йөрәк җылыларымны. Юлларыңда чәчәк булсын, очрамасын киртәләр. Юлларыңда чәчәк булсын, очрамасын киртәләр. Фәрештәләр канат каксын, матур булсын иртәләр. Фәрештәләр канат каксын, матур булсын иртәләр. Узган гомер узды инде, кадерле киләчәге. Узган гомер узды инде, кадерле киләчәге. Шул кадерле киләчәкнең булсын иде чәчәге. Шул кадерле киләчәкнең булсын иде чәчәге. Алла бирса дип җырлыймын сиңа булган җырымны. Алла бирса дип җырлыймын сиңа булган җырымны. Җырларыма кушып җырлыйм йөрәк. Хөрмәтле туганнар, барыгызны да бүгенге бәйрәм белән тәбрик итәм. Бу җырым быел 56 нчы еллар 60 яшь булган юбилейларга багышладым. Шәхсән ирем Алиуллин Инсафның да 60 яшь булды быел. Тагын да шулай бергә матур итеп яшәргә язсын барыбыз да бергә. Рәхмәт. Ярты җанымны синдә калдырып, ике арада күпер яндырып, үткәннән китәм, төшемә кермә, җанымны телмә, сагынмам бүтән. Синсез дә мин яши алырмын, үз юлымны үзем ярырмын. Сыгылмам, сынмам сагыштан, үз бәхеткәемне табармын. Синсез дә мин яши алырмын, үз юлымны үзем ярырмын. Сыгылмам, сынмам сагыштан, үз бәхеткәемне табармын. Сыгылмам, сынмам сагыштан, үз бәхеткәемне табармын. Үз бәхеткәемне табармын. Сыгылмам, сынмам сагыштан, үз бәхеткәемне табармын. Ярларына кайтты елга, яшелләнде киң ялан. Урсал тауда күксел томан, әллә шуңа моңланам. Үтә айлар, көтә зәйләр, суларында йөз алмыйм. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Үтә айлар, көтә зәйләр, суларында йөз алмыйм. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Күзләр килде, төсләр төрле, алтын бизәк айгына. Урсал тауны сары сарган, керсәм чыгалмам сыман. Үтә айлар, көтә зәйләр, суларында йөз алмыйм. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Үтә айлар, көтә зәйләр, суларында йөз алмыйм. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Һәм тагын бер кат бергәләп җырлыйбыз да. Үтә айлар, көтә зәйләр, суларында йөз алмыйм. Эй, Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Урсал тауда карлар яуган, барам инде түз алмыйм. Рәхмәт бик зур. Дөнья матур, матур итеп яши белсәң. Әйе, матурлыкны, дуслар, үз кулларыбыз белән төзибез. Киләчәктә дә сезгә иман байлыгы, күңел керлеге һәм сау-сәламәт яшәргә язсын дибез. Әгәр дә безнең бүген сезгә биргән җыр моңнарыбыз күңелләрегезне әз генә булса да тормыш мәшәкатьләреннән арындырып, хисләрне башка хисләр белән алмаштыра алган булса, без бик шат булыр идек. Киләчәктә дә шундый матур иттереп җыелышырга язсын. Бергә күрешергә язсын, матур-матур бәйрәмнәрдә бергә очрашырга язсын. Сау-сәламәт яшәгез. Бик зур рәхмәт. Бу концерт программасын оештырырга ярдәм иткән Чүпрәле мәдәният йорты һәм авыллардан килгән мәдәният хезмәткәрләренә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Рәхмәт сезгә бик зур.